Исәнмесез, сіз яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студияда мен Лейсан Ханова эшлим. Балалар имгәнү очраклары артты. Сәбәп нәрсәдә? Инспекторлар белән рейдка безнең иҗат төркеме чыкты. Хезмәткәрләргә берничә көн эшсез утырга туры киләчәк. Бүген Зяб бистәсендә кибет янды. Чаллыда карбызлар сезоны ачык. Аларны кайсы җирдән сатып алырга рөхсәт ителә? Гүзәл Шихапова ачыклады. Газета журналларга язылу өчен нибары бер атна вакыт бар. Әтиәнеңне һәм туганнарыңны яздыр, республика акциясына кушылырга ашык. Чаллыда балаларның имгәнү очраклары артты. Җәйге чорда әлеге проблема бигрәк тә актуаль. Алар уйнаганда травма алырга мөмкин, су кыйнганда зыян күрергә. Исемлекне өлкәннәр гаебе дә тулыландыра. Хокук сакчылары әйтүенчә, 5 ай эчендә генә дә малай һәм кызлар катнашында барлыгы 65 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Бәла казаларны кисәтү максатыннан бүген инспекторлар чираттагы рейдка чыкты. Балык булмаганнар белән эшләүче инспекторлар, ЮХИДИ хезмәткәрләре бүген 45-нче мәктәп яны лагерында балалар белән аралашты. Максат бик гади, малайларга һәм кызларга куркынычлы кагыйдәләре турында тагын бер кат искәртү, юл йөрү кагыйдәләрен исләренә төшерү. Балалар травматизм безнең шәһәрдә арта башлады. 44%-ка 5 ай буенча артып китте. Бу арту зурлар гаебе буенча була. Балаларга күрсәтмә әсбәпләр дә таратылды. Матур төсле картиналар һәркемне җәлеп итә. Юл йөрү кагыйдәләре дә аңлаешлы итеп гади телдә язылган. Балалар әңгәмәдән үзләре өчен шактый файдалы мәгълүмат алды. Переходтан чыгарга кирәк һәм креслода утырга кирәк. Многие люди нарушают правила. К примеру, переходят дорогу в неположенном месте. Иногда я нарушаю правила и больше не буду их нарушать. Дөрес кагыйдәләрне яшь буын гына түгел, өлкәннәр дә шактый еш боза. Нәтиҗәдә юл транспорт һәлакәтләре арта. Во дворе сколько скорости у вас должно быть? 20 км в час. Не торопитесь, потому что у нас во дворах очень много детей, которые переходят. Ишек алларында машина йөртүчеләр тизлек режимын сакламый. Аварияларның иң зур күпчелеге шуның аркасында килеп чыга да инде. С начала года произошло. Ел башыннан балалар катнашында 65 юл транспорт һәлакәте теркәлде. Нигездә бу машина артыннан кинәт килеп чыккан балаларны бәрдерү очраклары. Аларның буйлары кечкенә булу сәбәпле машина йөртүче баланы тиз генә күргә өлгерми. Нәтиҗәдә фаҗига булуы мөмкин. Балалар травмаларын җәй көне велосипедларда арттыра. Мисал өчен, әле шушы көннәрдә генә 35-нче комплекста 10 яшьлек малай туктап торган машинага килеп бәрелде. Тән җәрәхәтләре алды, аны хастаханәгә озаттылар. Инспекторлар кагыйдә бозуларның башка төрләрен дә билгели. Велосипедлар катнашында юл транспорт һәлакәтләре саны кызганычка каршы артып китте. Бу инде олылар катнашында гына түгел, хәтта балалар белән дә билгеле булганча, юл йөрү кагыйдәләре буенча велосипед йөртүче җәяүләр юлдан үткәндә төшәргә тиеш. Әмма кайбер велосипедчылар әлеге кагыйдәне үтәмиләр һәм шуны үтәмә аркасында инде машина тәгәрмәчләр астына килеп эләгәләр. Юл һәлакәте яшүсмер гаебе белән булган очракта ата-ана балык булмаганнар белән эшләү бүлеге комиссиясе каршына баса. Бала түгел, аның өчен җаваплы өлкәннәр административ җаваплылыкка тартыла. Бүген иртән Зяб бистәсендә янгын чыкты. Нәтиҗәдә 18-нче комплекста урнашкан кибеттә эшләүчеләр берничә көнгә эшсез калды. Азык-төлек белән сәүдә итү урынына бер-бер артлы янгын сүндерү машиналары килде. Вакыйга урынында безнең иҗат төркеме дә булды. Бинада түшәмгә ут капкан, пластик диварлар, сәүдә урынын бүлеп торган киртәләр яна башлый. Янгын 15 квадрат метр мәйданны били. Ут иртәнге 8-дә чыга, сатучылар эшкә килеп өлгермәгән була әле. Ехал с бабушкой сюда. Биргә әби белән килә идем, карасам, янгын сүндерүчеләр тора, төтен. Только подошли. Бу азык-төлек кибете, ишекне җимерергә теләгәннәрен күрдем, хуҗасы юк иде. Там продуктовый магазин, хлеб есть, все есть. Видел, что дверь только ломали. Хозяин, наверное. Сакур кибете янына шәһәрнең барлык оператив хезмәтләре килде. Бинаның ишек һәм тәрәзәләреннән кара төтен чыкса да, ачык ут юк иде. Янгын сүндерүчеләр бинаның эчендә эшләде. Эшкә үтеп керү авыр булмады, ишек һәм тәрәзәләрне җимерергә туры килмәде диyorlar. Первый руководитель тушения пожаров. Хәзер әлеге объектның хуҗасы белән очрашабыз. Кергәндә каршылыклар булмады. Подвалда керү урыны да ачык иде. Тикшердек, барысы да тәртиптә иде. Әлеге бина белән күршедә генә башка кибетләр дә урнашкан. Биналарның эченә төтен керсә дә, аларга зыян килмәгән. Шулай да бирдә эшләүчеләрне
дә эш урыннарына кертергә ашыкмадылар. Янгын нәтиҗәсендә беркем дә зыян күрмәде. Матди зыянны әлегә бәялиләр. Тикшерүчеләр янгынның сәбәбен ачыклаячаклар. Фәридә Сабирҗанова, Елена Камалова, Ленар Султанов. Яңалыклар. Шәһәрдәшләр карбыз белән сыйлана башлады. Кайберәүләр исә әлеге җимешне ашарга иртәрәк дип саный. Алар нитратсыз карбызлар бар тик августта гына кайтачак дигән фикердә. Селекционерлар карбызның иртә өлгерә торган төрләрен инде күптән уйлап тапты. Шулай да шәһәрдәшләр иң тәмлесен һәм файдалысын сайлау турында һаман да уртак фикергә килә алмый. Ә белгечләр иң элек карбызның составына түгел, аның кайда сатылуына игътибар итәргә киңәш итә. Теманы хезмәттәшем Гүзәл Шихапова дәвам итә. Әлеге шәһәрдә карбызлар Казахстан, Үзбәкстаннан кайтарыла. Супермаркетларда Мисырдан кайтканнары да бар. Әмма иң тәмлеләре августта өлгерәчәк. Август месяц уже Астрахань. Это тоже нормально. Но астраханский лучше. Карбыз өлгергән кызыл, әмма моны сатып алырга киңәш ителми, чөнки сәүдә урыны юл кырыенда ук урнашкан. Кавын һәм карбызлар зарарлы газларны үзләренә сеңдерә. Өстәвенә юл кырыенда сатучының документы да юк. Хәзер Россельхознадзор белгечләре лаборатор анализга җибәрә. Әгәр җиләкнең составы да санитар нормаларга туры килмәсә, сатучыны штраф көтә. Әгәр дә инде менә аларның документлары, кайткан документлары булмаса, карантинный зонадан кайткан карантинный сертификатлары булмаса, аларга административ чара күрәбез. 500-дән алып 1000 сумга катлы аларның штраф түләргә тиеш булалар. Кибетләрдә, базарларда карбызлар лаборатор тикшерү үтә. Әгәр зарарлы матдәләр булса, кеше агуланырга мөмкин. Белгечләр карбызларны ышанычлы җирләрдән генә сатып алырга киңәш итә. На нитраты, на все проверяют. Полностью есть. Санитарное соответствие. Сами кушаем. Никто не отравился. Детей кормят. Шәһәрдәшләр карбызны әз ала дип зарлана сатучылар. Сатып алучылар арасында карбызның төсенә генә игътибар итүчеләр дә бар. Дома мой и кушаю что-нибудь. Ничего не будем. Везде покупаете? Да. Смотрю, не гнило и все, беру нормально. Мы на юг ездим, никогда не дороги. Даже домой по дешевой цене не берем. Они же это гигроскопичны, так сказать, к этим выхлопным газам. Все впитывается, все. Очень сильно. Особенно арбузы. Россельхознадзор идарәсе белгечләре сатучыларны еш тикшерәчәкбез дип ышандыра. Әлегә шәһәрдә карбыз белән агулану очраклары теркәлмәгән. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Коңгызлар һөҗүм итә. Шәһәрдәшләр арасында шулай дип зарланучылар бар. Куркырга кирәкми, кешеләргә аларның зыяны юк, диделәр безгә белгечләр. Сүз июнь коңгызы Нихруч обыкновенный дип йөртелүче бҗыяк турында бара. Ул июнь урталарында барлыкка килә һәм ни бара бер ай тирәсе уча. Озынлыгы 2 сантиметрга кадәр җитәргә мөмкин. Балалар экология, биология үзәге җитәкчесе Владимир Товму сүзләренә караганда, июнь коңгызы артуга уңайлы һава шартлары, кышның җылы килүе һәм җәйнең эссе торуы йогынты ясаган. Коңгызлар көндез җиргә кача, кич белән исә агачлар тирәсендә күпләп очалар. Үзләре зыян салмаса да, личинкалары үсемлекләр өчен куркыныч булырга мөмкин. Вот этот жучок тоже откладывает яйца. Коңгыз 60-ка якын йомырка салырга мөмкин. 2 елдан алардан бөҗәкләр чыга. Май коңгызлары белән чагыштырганда бу 2 тапкыр кыскарак вакыт. Һәм личинкалар бакча культураларына зыян сала. Алар үсемлекләрнең тамырларын ашый, яфраклардан да баш тартмый. Бүгеннән шәһәрдә чыгарылыш кичәләре башланып китте. Беренчеләрдән булып мәктәпне тәмамлау турында тоныклыкны 26-нчы гимназиядә укучыларга тапшырдылар. Тантана орган залында үтте. Быел гимназияны 94 укучы тәмамлады. Аларның 13 медаль ияләре, 4-се бердәм дәүләт имтиханнарында 100 балл җыючылар. Укучылар аттестатларны кулларына әле бүген генә алсалар да, киләчәккә планнарын билгеләгәннәр инде. Әтиәнеңне һәм туганнарыңны яздыр акциясе бөтен республика буенча колаш җәйде. Татмедиа башлангычы белән оештырылган бу чарага танылган кешеләр, шәһәр район җитәкчеләре, түрәләр дә кушылды. Әлеге акциядан шәһәр мэры Наил Мәхдиев та читтә калмады. Ул Чаллы басмалары, Шәһри-Чаллы һәм Челнинский известия газеталарын сугыш ветераннары өчен яздырды. Көндәлек хәбәрләрне белеп тору, конечно, газета аша миңа бик нык кызыксындыра. Мин алар белән доволен. Сугыш ветераны Степан Уразаевның кулыннан бер кайчанда газета журнал төшми. Ул шәһәр ветераннар советы әгъзасы, шулай ук яшьләрне хәрби-патриотик тәрбияләү комиссиясе җитәкчесе булып та тора. Бөтен яңалыкны газеталар аша беләм, кичкенәдән укып үстем ди. Ватаным Татарстан, Челнинский известия, Туганайлар газеталарын яздыра. Июльдән Шәһри-Чаллы газетасын ала башлаячак. Акция кысаларында шәһәр мэры шундый бүләк ясады. Шәһри-Чаллы газетасына
Yazılıp turunda meni haber etkəstin, men bek şatlанdım. Çünki men kübüsünçe Rus gazeteleri alam. Şehir şallığını alganım yok, idealliğe kadar. Şallı şehri boyunca men только Çılınski известиянigini aldım. Tatar tilinde men andagi haberler alar ikinci türlüsü. Onların istedikleri başka. Şuna göre men suda boysam bek ne bilen Küngül bilen onu karşı aldım. Rahmet bek zoralarga. Әти әниеңне язdır, туганнарыңны язdır республика акциясына бүген шәһәрнең мәгариф идарәсе башлыгы да кушылды. Bizning подписка gazete jurnallarga yazılı 28 iyunga kadar uzaytıldı. Шәһри Шаллы газетасы Шаллыда татар телендә чыгучы бердән-бер иҗтимагый сияси газета. Аның редакторы Мирхади Разов сүзләренчә, бүгенге көнгә газетага 1300 кеше язылган. Бүген тагын бер кешегә артты. Мәгариф идарәсе башлыгы якыннарына бүләк ясады. Бүләк итеп, үземнең иптәшемнең әнисенә Роза Исламовага шушы шәһри Шаллысы язылып бүләк итәсем килә. Шәһәр күләм мәгълүматлар, республика күләм мәгълүматлар тулысынча шушы газетада татар телендә бирелә. Безнең мәктәпләрдә, балалар бакчаларында шушы шәһри Шаллы газетасына язылу оештырылды. Без ел саен аны язылабыз. Ярты елга язылу 624 сум. Безнең инде альтернативный подписка дигән әйбер дә бар име? Шулай ук редакциягә килеп алырга да мөмкин. Редакциягә килеп язылган очракта 230 сумны түләргә кирәк. Һәм инде газета чыккан сайын редакциягә килеп алырга мөмкин. Әти әниеңне язdır, туганнарыңны язdır акциясы басмаларга язылуны арттыру максатыннан оештырылды. Такая мировая тенденция. Дөнья күләм тенденция, кызганычка каршы дөнья күләм һәм ил күләмендә басма матбугатка язылу 70%-ка кимеде. Ләкин без тугры укучыларыбыз барлыгына шикләнмибез. Әти әниеңне һәм якыннарыңны матбугатка язdır акциясы тамамланырга атнадан ким вакыт калып бара. Газета журналларга электрон усул белән дә язылып була. Туганнарыңны гына түгел, матди ярдәмгә мохтаҗ башка кешеләрне дә яздыру мөмкинлеге бар. Илсия Валиуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Алдағы мәгълүматыбыз ураза тотучылар игътибарына. Иртәгә Рамазан аеның 20 көне. Сәхәр ашу төнге 12 сәгать 46 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ашу 20 сәгать 19 минутта. Бүген ифтар 20 сәгать 19 минутта булачак. Тоткан уразаларыгызның савабына ирешергә язсын. Шолы яңалыклары белән сез tvchilny.ru сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендә рәсми төркемебездә дә таныша аласыз. Кайнар элемтә өчен телефоныбыз 51 31 31. Бүгенгә мин сезнең белән саубулашам. Исән-имин булыгыз.